Ул дини оешма түгел, мусульманнарның дөньяви оешмасы. Монда үзен хис, мусульман дип хис иткән, Аллаһның бәндәсе дип хис иткән һәрбер бәндә катнашуы мөмкин. Кирәк тә. Имамнарның, мөфтиләрнең, мәчетләргә килгән халыклар белән әле килә алмаганнар да көчләребезне берләштерә торган булсак, без илебезнең яңарышына, рухи үсешенә зур өлешебезне кертә алабыз һәм бу башбаштаклыкка, экстремизмга да зур киртә була алабыз, Аллаһ насыйп итсә. Мондый эшкә мөфтиләр генә җитәкчелек итәргә тиешле түгел. Шуның өчен дә Россия Ислам университеты Үзәк Диния назараты хозурындагы университетның шәкертләренең беренче форумында, ул август аенда үтте, 29-ында бугай, 700 дән артык шәкертләр җыелган иде. Алар инде шәкертләр генә түгел, имамлар, мөхтәсибләр, ахутлар, меңнән артык шәкертләребез бүгенге көндә хезмәт итә. Бөтен чыккан шәкертләребездән 95% Аллага шөкер хезмәт итәләр авылларыбызда, шәһәрләребездә. Менә шунда тәкъдим булды. Бу Ибадур Рахман дигән бөтен Русия мусульманнарының иҗтимагый оешма берлегенең рәисе Минтимер Шәрипович Шәймиев үзе булса иде. Милләтебезгә, дәүләткә, халыкка. Татарстан гына түгел, Татарстанда гына түгел, бөтен илебезгә дә. Сәясәттә булсын, экономикада булсын, икътисадта булсын, иҗтимагый тормышыбызда булсын, мәдәни тормышыбызда, культурада булсын, һәр кайсысында аның өлеше искиткеч олы, зиһене үткен, тәҗрибәсе зур, шунырга күрә дә аны чакырсак иде, ул риза булса иде дип. Анарга рәсми хатлар да күрсәттек. Мин Рөстәм Нургалиевич Миннеханов Татарстанның президенты белән дә бу хакта берничә тапкыр әңгәмәләр алып бардым, ярдәм итештә иде. Минтимер Шәрипович монарга риза булса дип. Һәм менә отпускасыннан кайтканнан соң да, моннан атна-ун көн элек күрештек. Ул минем өчен бу зур бер яңалык. Кинәттән мин әле үземне бу эшкә, бу хезмәткә әзер дип танымыйм. Бигрәк тә бу шәһри Булгарда да, Свияжскийда да алып бара торган эшләребезнең күләмнәре бик зур. Һәм моның дәвамы, әмма бу оешма кирәк, аның хезмәтен башлап җибәрергә кирәк. Сезнең тәкъдимегезгә, бу шәкертләрнең беренче форумындагы тәкъдименә, тәкъдимен уйлашырга, фикерләшергә кирәк, бигрәк тә киңрәк күләмдә күрешеп аңлашыйк дип шушы фикердә калды. Бәлкем, иншалла, өмет итәбез, Алла күңеленә салыр. Бу дини генә эш түгел, җәмгыять өчен, милләт өчен, туган ил өчен, дәүләтебез өчен зур хезмәт. Олы хезмәтләреннән җәмгыятьнең, милләтебезнең, мусульманнарның рухи үсеше иң зур өлеше һәм мусульманнарның ислам диненең кадер дәрәҗәсен төрле экстремист эшләре белән, фанатик эшләр белән, терроризм белән бүгенге көндә төшерергә тырышалар. Шуларга киртә булып, илебезгә дә хак булган ата-бабаларыбыздан 1400 елдан артык саклап килгән дин мөбинебезнең дәвамы да монарга баглы.